Татарларда шундай йола бар, киленне мендәргә бастыру. Мендәр ул яңа тормышка юл ачу кызым. Менә матур гына, акыллы гына әйтеп башында, йомшак аяклары белән, текле аяклары белән бас әле. Мендәр бит ул яңа юлга юл ачу. İslam мәдәният үзәгенең зур залында кәләшнең тәүге тапкыр Кияү йортына килүен тасвирласалар, аш бүлмәсендә исә уңган ашсу усталары Кияү кыймагы пешерәләр иде инде. Әзерәк кенә шикәрне күбрәк салыгыз. Тәмлерәк була, чәчәрәк була. Кияүнең теле тәмле булсын. Безнең авылда Кияү пилмәне пешерәләр. Ваккына иттереп шулай. Еллар дәвамында байтакларны иләндереп, икенчеләрен Кияүгә биреп, зур тормыш юл узган бу апалар никах стәлен ничек әзерләүнең бөтен нечкәлекләренә кадәр белә. Никах бәйрәмендә бөтен нәрсә барлы булырга тиеш. Пироглар да, казлар да, тавыклар да, тутырган тавыклар да. Чтобы яшьләр матур яшәсеннәр бергәләп. Ульян шәһәренең Засвежа районы Аккалфак оешмасы татарның йолаларын, гореф-гадәтләрен саклау гына түгел, аны яшьләргә күрсәтү, ата-аналарга өйрәтү буенча да зур эш алып бара. Без үткән ел үткәргән идек. Аулак йоласын искә төшердек, казы мәси ясаган идек, каз каурылары кискән идек. Эчпичмак пешерү буенча мастер-класс үткәргән идек. Шунсы яхшы, безнең башлангычларны мәчет имамнары да хуплы ярдәм итәләр ди Эрузия ханым. Әбибаларыбыз һәр вакыт гырыф-гадәтләрен үтәп барганнар. Без дә менә центр исламский культурада һәр вакыт тырышабыз гырыф-гадәтләрен үтәп барырга. Төрле менә безнең ислам дине буенча безнең әбибаларыбыз, әтиләребез һәр вакыт менә гырыф-гадәтләр белән яшәгәннәр. Менә шуңа күрә менә үзебезгә кем дә булса килсә, мәчеткә килүчеләрне һәр вакыт аңлатырга тырышабыз, алар шул йолалар белән яшәргә. Бүгенге чарада иләнүче егетнең әти-әниләре, ягъни баш кода-кодагый ролен башкаручы Әлфия һәм Илдар Шәйхәттаровлар үзләре моннан 40 ел элек никахы утканнар. Дистә еллар үтсә дә, ул көннәрнең матур мизгелләре бүгендә хәтердә. Никахыбыз инде безнең якта кыз ягында укыла. Безнең әниләр, әтиләр, егет ягыннан туганнар, дуслар, бер избак халык идек. Әйбәт итеп никахны укыдылар. Кыз сорадылар минем әтиәнем, сорадылар. Әби белә бабай, бездә әби белә бабай дип без инде алар рөхсәтне бирделәр. Алар без ике семьяда инде бер-беребезне белә идек инде. Әлбәттә, халык йолаларында һәр төбәкнең үзенә генә хас булган үзенчәлекләре, гадәтләре була. Менә бездә Ульян мишәрләрендә, Ульян татарларында кодаларны каршы алу, килен чәйене дип атала. Килен чәйе, килен тыкмачы дип атыйбыз. Шуңа күрә киленнән тыкмач кистереп, нәк киленнең үзеннән тыкмач кистереп аш пешерәбез. Аннан соң инде менә Ульян өлкәсенең берничә авылында гына, берничә районында гына Кияү кыймагы дип атала ул. Киленне каршы алып, аның уңганлыгын тикшерү өчен тыкмач кисү һәм башка шуның ише сынауларны узганнан соң барлык туганнар, дуслар бергә бер стәл артына Кияү кыймага килен тыкмачыннан авыз итәргә өстәл янына җыелды. Менә инде хәзер инде алар үзләре самостоятельно бер җәмәгать булып яшиләр, яшәргә тиеш инде. Менә инде үзебезнең әтиләребезне, әниләрне хөрмәт итеп, ике якнында бер итеп күрергә тиеш. Хәсиятулла хәзрәт белдергәнчә, ата-аналар балаларын тәрбияләп, укытып, кем әйтмешле башлы күзле итеп, үз бурычларын Ходай каршында үтәде, калганы яшьләрнең үз кулында.